тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе кабат Югары Терешка авылына юллана. Хөрмәтле милләттәшебез Равилә Абдулалим кызы Надыршинаны 76 яшьлек матур туган көне белән чын күңелдән улы Рафаэль, килене Фәхимә, оныклары Гүзәл, тормыш иптәше Фаил, Илнара, тормыш иптәше Тимур, оныкчалары Амир, Сафина, Дияр, Амина котлап үз теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез елда февраль азагында матур бәйрәмен каршылый. Һәр ел сайын аның туган көнен шатлык белән һәм аз гына булса да моңсулык белән каршылыйбыз. Чөнки һәр туган көн газиз кешебезгә тагын бер ел өстәп олыгайта шул. Ә без әнкәйне мәңге яшь килеш яшәтер идек. Сөеклебез авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, күпчелек авыл балалары шикелле Алгы колхозында бозаулар караучы булып хезмәт юлын башлап җибәрә. Бер генә дә туган ягын ташлап китергә теләк уянмый анарда. Шуңа да лайыклы ялга чыкканчы бер урында намуслы килеш эшли ул. Тырышлыгы өчен хезмәт ветераны исеменә лаек була. Бәхетле кешеләрнең берсе газизыбыз. Чөнки үзенең 76 яшьлек гомер тантанасын үзе әни һәм әби буларак кына каршыламый. Ул оныкчалары өчен дә дәвани булды. Сөеклем безне укытып, олы тормышка басарга ярдәм итте. Үзе ул бик ачык шат күңелле, матур йөзле кеше. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кулларыннан алтын тама дигәндәй, нигә генә алынмасын, барысын да җиренә җиткереп эшли ала. Аеруча тәмле ризыклар пешерергә ярата. Бакчасында матур гөлләр үстереп, өйдә дә гүзәллек һәм пөхтәлек булдырырга тырыша. Күпме генә тормышында авырлыклар очрамасын, барысын да җиңеп чыгып, сынмый, сыгылмый яши. Безне дә көчле булырга өйрәтә. Газизыбызның кунакчыллыгы турында сөйләп тә бетергесез, ә ярдәмчеллеген бар да белә. Көнме, төнме, ул ашыгыч ярдәм сыман бар кешегә дә булышырга омтылып тора. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде мин үзем бабай булсам да, син һаман минем хакта көенеп, мин дип ахталып яшисең. Синең алда мин түбән генә башымны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләремне әйтәм. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйм. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәгәнкәй син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән әнием, ихлас килеш сине котлыймын. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыймын. Әни дигән саен күңелкәем талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч, барыбер шул кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган саен йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман, бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Равилә Абдулалимовна, балауныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез, бәхетле булыгыз. Китек булса да тирән яра, кирпегең түбән кадама, аккан суларга кара. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым
Тирәлеп алган чагы, дер селкенеп алган чагы, утларга салган чагы, өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара, никадәр авыр булса да, агым суюын таба. Dünyalar nindi bulsa da, bari şıdarga kola. Sabırlıkların sınğanı da, akkan sularga kora. Sabırlığını sındırma, akkan sularga kora. Ni kadar ağır bulsa da, agım suyun tabar.